выжылдый соң? Выж да выж. Быжан кергәнме соң? Быжанмы соң бу, шөпшәме соң бу, бал кортымы? Быж да быж. Тукта әле, дәрес башлыйсы бар. Сәлам, дусларым! Мин Гөлфия апа, сезне кайнар сәламлим. Ах, быжылдый. Бүген дәрес бик күңелле булачак ахыры. Ни эшлисең соң син? Э, Ж хәрефе бу синмени? Дуслар, бүген дәрескә Ж хәрефе үзе килгән бит. Әйдә, әйдә, дустым, выжылдама. Өйрәнәбез сине, өйрәнәбез. Киттек! Бу хәреф бик күп сүзләрдә бар. Мәсәлән, жираф. Ул гарәп теленнән зараф дигәнне аңлата. Бу матур, купшы дигән сүз. Жираф, сиңа кыенмы? Син бит озын муенлы. Йә, йә, балалар, гөж килмәгез. Ж хәрефе журнал сүзендә дә бар. Мин менә Раф исемле жираф турындагы әкиятне Салават күпере журналыннан укып белдем. Дусларым, ә сез нинди журналлар укыйсыз? Сөйләргә әзерләнә торыгыз, ярыймы? Ә мин Ж дустым белән җыр тыңлап алам. Сез дә кушылыгыз. Күрсәт әле үскәнең, ничек җилләр исәләр. Күрсәт әле үскәнең, ничек җилләр исәләр. Менә шулай, менә шулай, шулай җилләр исәләр. Менә шулай, менә шулай, шулай җилләр исәләр. Күрсәт әле үскәнең, ничек кошлар очалар. Күрсәт әле үскәнең, ничек кошлар очалар. Менә шулай, менә шулай, шулай кошлар очалар. Менә шулай, менә шулай, шулай кошлар очалар. Күрсәт әле үскәнең, ничек яфрак коела. Күрсәт әле үскәнең, ничек яфрак коела. Менә шулай, менә шулай, шулай яфрак коела. Менә шулай, менә шулай, шулай яфрак коела. Күрсәт әле үскәнең, ничек куян сикерә. Күрсәт әле үскәнең, ничек куян сикерә. Менә шулай, менә шулай, шулай куян сикерә. Менә шулай, менә шулай, шулай куян сикерә. Күрсәт әле үскәнең, ничек йөри аюлар. Күрсәт әле үскәнең, ничек йөри аюлар. Менә шулай, менә шулай, шулай йөри аюлар. Менә шулай, менә шулай, шулай йөри аюлар. Карагыз әле, Ж хәрефе үзе дә быжанга охшаган икән. Яле, басма хәрефне язып карыйк. Бик гади. Бер таякны аска таба сызып куябыз. Икенче таякны авыш итеп сызып куябыз, уртасыннан җибәрергә онытма. Тагын бер авыш таяк сызып куябыз. Менә безнең быжаның тәпиләре килеп чыкты. Әйдә әле хәзер язма хәрефне карыйк. Кара әле нинди дулкын-дулкын. Әйдә әле бер ярым түгәрәкне ясыйбыз, өстән яза башлыйбыз, аска таба төшәбез, ыргакны әйләндереп куябыз. Хәзер урта бер җиреннән яшен төсле сызыклар сызабыз. Өскә, аска, тагын әз генә өскә күтәрәбез. Менә шулай. Ә хәзер тагын ярым түгәрәкне ясап куябыз. Өскә мендек, аны аска төшерәбез, ыргагын күтәреп куябыз. Менә ике ярым түгәрәк арасында яшен дә кереп яшеренгән әле. Менә шулай, дустым, басма һәм язма Ж хәрефләре килеп тә чыкты. Әфәрин, дустым, булдырасың. Жирафка җирдә яшәве кыен. Кая куярга белми ул буен. Гел комачаулый шул озын муен. Жирафка авыр, ә сезгә уен. Шуңа кино да күрә алмый ул, хәтта трамвайга керә алмый ул. Бара алмый ул хәтта кунакка. Кача алмый ул хәтта куакка. Башкалар сөйли, ә ул ишетми, дуслары аны бер дә ишетми. Жираф булганга йөргән оялып, нишләргә белми йөргән уйланып. Һәм жираф килгән шундый карарга. Мин үзем бардым аны карарга. Жирафлыгын ул инде ташлаган һәм кран булып эшли башлаган, дип шаяртып язган Роберт абый Миңнуллин. Менә шундый выжылдавык хәреф ул, Ж хәрефе. Дустым, син дә журналлар укы, анда бик кызык мәгълүмат бар. Ә мин сине киләсе дәрестә көтеп калам. Сау бул, күчтәнәч кара. Әйдә туктыйбыз. Әйдә туктыйбыз. Оп! Бу! Очып килеп тә җиттек. О, яңа журнал, Салават күпере. Нәрсәләр бар икән? Кызым, син укый тор. Мин хәзер киләм, яме? Яшәгән ди булган ди Кыш бабай. Аны бер каян алмаганнар. Өйдә бер үзе утырган. Чөнки ул кечкенә буйлы. Ай-ай-ай-ай-ай. Әти, кил әле. Әү, кызым, нәрсә булды? Әти, монда Кыш бабай турында язылган. Яшәгән кечкенә Кыш бабай. Эй, кызым, борчылма, үсә бит ул. Шуны жәлләп утырасыңмыни? Аңа бүләкне таратырга ярым, миңа кем бүләкне алып килә? Эй, син Кыш бабайны түгел, үзеңне жәллисең икән бит. Син Кыш бабайны жәлләмисең? Сиңа бүләк китерүче кирәк, шулаймы? Ә? Шулай, хәйләң ачыкланды. Әти, нәрсә бу? Әйдә, арткарак китеп карыйк әле. Бу бит озын буйлы кем була әле? Төрле төстә, муен озын. Бу жираф! Ха, дөрес. Эй, җирдәгеләр, ярдәм итегез! Безгә эндәшә. Кемсең син? Мин Ж хәрефе. Ж хәрефе. Ә ничек коткарыйк? Ә мин беләм бугай, Ж хәрефенә сүзләр әйтергә кирәк. Син башлыйсың. Журнал. Дөрес. Хәзер минем чират, әйме? Әйе. Жираф. Синең чират. Аха, аха, әкренләп төшәм. Ой, ой, була, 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 хәзер, хәзер. Төшә бит бу. Әкренләп төшеп бара, кызым, кара. Дуслар, сез дә безгә ярдәм итегез. Әйдәгез, бергәләп дип әйтәбез. Син дә кушыл. Әйдә. Төшеп җитте. О, җирдә рәхәт икән. Сәлам, сәлам, сәлам. Шулай, җирдә рәхәт ул. Әти, аның сөенечтән башы киткәндер. Үз ишетә күрмәсен. Ж хәрефе шундый ул. Күрәсеңме, кызым, без бүген тагын бер хәрефне коткардык. Ә син монда ник Кыш бабайны жәлләп утырган идең? Кая күрсәтә бу әкиятне? Дуслар, лайклар куегыз, безнең каналга язылыгыз.